Ситсе күлмәгеңне бер генә килгән идем. Тик торган чибереш булсын дип кенә сөйгән идем. Кәбек кәләмә Мәдинә бәйләвәлә. Эшендәге серләремне сөйләмә биләүгәдә. Агидеңнән чыккан чакта камышны куеп салдым. Сине уйлап бәгыркәем камыштан ишкә калдым. Кәбек кәләмә Мәдинә бәйләвәлә. Эшендәге серләремне сөйләмә биләүгәдә. Ситсе күлмәгеңне кими башлаган иде. Рәхмәт җаусын дәшмәвенә сөйли башлаган иде. Кәләмә Мәдинә бәйләвәлә. Магазинга җипләр кайткан челтәр бәйләүчеләргә. Телләреңә сөйгән чыксын безнең сөйләүчеләргә. Эшендәге серләремне сөйләмә биләүгәдә. Аңладыңмы? Тота алмадылар әле. Шәйнеп карадылар, йота алмадылар әле. Кәбек кәләмә Мәдинә бәйләвәлә. Эшендәге серләремне сөйләмә биләүгәдә. Кәбек кәләмә Мәдинә бәйләвәлә. Эшендәге серләремне сөйләмә биләүгәдә.